Sağlarmısız, hürmetlerimiz, turmuşның яңа buruluşunda bizni нәрсә көткәнен biz тәғәйін генә білмейбіз, әйтә дә алмайбыз. Аяққа уралған, көтілмәгән жерден аяққа уралған индер борчулармы, әллә бүтүнләй көтмәгән сөйенішләрме? Тормышта bir нәрсәдә очраклы булмый. Танышулар да, очрашулар да, сынаулар да, хәтта сөенешләр дә. Шунысы ачык мәгълүм. Әлеге бурылышта мөхтәрәм тамашачыларыбыз сезне манзара тапшыруының иҗат төркеме Алмаз Гәрәев, Зөлфия Шәмсуарова сәламли. Һәр көнебез якты хыял, изге максатлар белән башлансын. Космасы элек-электән килгән бер йола. Ул туганнарны, дусларны, күршеләрне бергә җыеп үткәргән бер бәйрәм дисәк тә була. Тәтеш районының Алабирде авылында узган Козмәсендә Динә Саттарова булып кайтты. Сынлы сәнгать музейында яңа мифология, Россияның һәм Башкортстанның атказанган рәссамы Айрат Серегуловның иҗат күргәзмәсе ачылды. Кышы каникулларны кайларда каршы алачаксыз? Кызыл дөнья сәхифәсендә Гөлинә Харасова белән Россия курортларына юл алырбыз. Артист өчен сәнгатьтән дә, халыкка хезмәт итүдән дә изгерәк нәрсә юк. Мөмкинлек чыгып, үзенә яңа роль тапшырылган артистларның бергәленә эзләнүләрен, теләгән алымнарын таба алмый газаплануларын күрергә туры килсә, артист хезмәтенә мөнәсәбәт үзгәрер иде. Тамашачы актерның темам өлгергән эшен генә күрә шул. Алдагы сүзебез театр сөючеләренә, бигрәк тә Минзәлә тамашачысына яхшы таныш булган актриса турында булыр. Сабир Өметбаев исемендәге Минзәлә Татар дәүләт драма театры артисты Илсинә Миңнемуллинага багышланган киләсе сюжетыбыз. Телевизордан спектакль бара. Төп рольдә Исламия Махмутова. Кечкенә Илсинә тынын да алмыйча аны күзәтә. Әйтерсең, аның күңеле инде алдан сизә. Ул да Исламия апасы кебек театрда эшләячәк бит. Ул да зур сәхнәдә уйнаячак. Театрга мәхәббәте әнә шул мизгелләрдә туа аның. Авылда үстек бит инде. Һәм безнең анда театр түгәрәге бар иде. Шул театр түгәрәгенә йөри башладык та инде. Менә иң беренче шулнан башланды менә театрга карата нидер мәхәббәт, спектакльләр уйнау. Әнә шул хыялын тормышка ашырам дип Алабуга мәдәният училищесының театр бүлегенә укырга килә ул. Укытучылары биргән осталык серләрен, һәрбер сүзләрен, киңәшләрен күңеленә салып бара. Рамазан Каисович үзебезнең режиссер әйткәч, син театрда да эшли аласың дигәчтен инде бүтән хыялларымны чынга ашырырга дип менә Минзәлә театрына мин юл тоттым һәм дә инде бүгенге көндә 14нче сезонымны эшлим. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Яшь кенә булса да дистәләгән спектакльдә актрисаның башыннан бик күп төрле язмыш үткән. Аманулланың җырланмаган җырым синдә Гөлшат, Гаяз Исхакыйның Хуҗа Насретдинның 5 хатыны спектаклендә Тәэминә, Казан сөлгесендә Саҗидә, Тунжар Журнаглу әсәре буенча куелган Ташкан спектаклендә 18 яшьлек хатын, Туфан Миңнуллинның Мулла спектаклендә Налимә. Сәхнәдә гел беренче булырга туры килмәсә дә иҗатындагы һәрбер ролен баласы кебек якын күрә ул. Рольләргә килгәндә, рольләрнең мин берсендә аерганым юк, чөнки һәрберсендә йөрәк аша чыга, һәрберсендә мин яратам. Элек мин хыялланайдым, менә нидер роль уйныйсы килә дип. Ул хыялда нигәдер хәзер юк. Нинди генә режиссер белән эшләсәм дә һәм нинди генә рольләр башкарсам да, алар минем үземнеке, алар миңа бик якын. Мин берсендә аермыйм. Аерган артистларны да аңламыйм үзем. Ничек? Бетте бугай. Театрның мең рәхәте белән бергә мең михнәте дә бар Илсинә. Күңелгә иң авыры менә балаларны калдырып йөрү. Минем өчен иң авыр әйбер шул. Башка яклардан мин театр эшеннән бөтенләй дә зарланмыйм. Миңа ошый, миңа тамашачы белән очрашу ошый, сәхнәдә уйнау ошый. Шая һәр вакыт хәрәкәттә ул. Тик утырырга яратмыйм, эшсез булсам ара башлыйм ди Илсинә.
Театрдан буш чакларында кул эшләре белән шөгыльләнә. Алкалар, шулпылар ясый, калфаклар тегә, тортлар пешерә. Аннан соң инде төрле мәҗлесләр дә алып барырга бик яратам мин. Без ирем белән икебез дә алу баручы ягыннан да үзебезне сыдап карыйбыз. Һәм шулай инде әле кибетләребез дә бар бит, безнең кибетләрдә дә эшлибез, сатучы да булырга бик яратам мин. Шуңа күрә нидер үзеңнең яраткан шөгыльләрең булса, миңа калса дөнья тагын да менә ничектер икенче төрле матур кебек менә яшәргә рәхәт. Тормышны аның һәр мизгелен ярата ул, ә алда әле иксез-чиксез иҗат юлы. Бүттін жир шары шаугыр килеп яңа елға әзірләнә. Кайсына бүләк, кайсы эшне төгәлләргә, монда өлгергә, тегендә шабарга. Без дөнья яңалыклары белән танышыйк. Мәскәү өлкәсенең Волоколамск шәһәр округында яңа ел бәйрәмнәре вакытында собор мәйданының төп бизәлеше булачак чыршыны кискәннәр. Масса күләм мәгълүмат чаралары мәгълүматларына караганда, быел иң төп яңа ел чыршысын 62 дәгъва кылучылар арасыннан сайлап алганнар һәм җиңүчене махсус комиссия билгеләгән. Шулай итеп 27 метр биеклектәге 95 яшьлек матуркай җиңеп чыга. Чыршының кәүсә диаметры 56 сантиметрны тәшкил итә. Ботакларының җәелү киңлеге 10 метр. Волоколамск шәһәр округы башлыгы Михаил Сылка билгеләп үткәнчә, урман дуслары мәктәп урманчылыгындагы балалар яңа ел өчен яраклы чыршыны үзләренең практик дәресләренең берсендә тапкан. Яңа ел гүзәле башкаланың төп бизәгенә әйләнәчәк. Дагор кушаматлы лайкының хуҗасы Александр Иванов 2020 елда эш сәфәре вакытында вафат була. Шуңа карамастан эт 2 ел буена даими рәвештә хуҗасы эшләгән җирле администрация бинасына килә, аның эш кабинетын карап чыга һәм тантаналы чараларда катнаша. Администрация хезмәткәре Василиса Спиридонова сүзләренчә, Оленегск Ивенки милли районы башлыгы үлгәннән соң беренче вакытта эт хуҗасын озак көткән, аның эш өстәле янында утырган. Очень символично, что его зовут Дагором. Аның Дагор дигән кушаматы символик мәгънәгә ия. Якут теленнән тәрҗемә иткәндә, исеме дус дигәнне аңлата. Ул чын һәм тугры дус. Исеме җисеменә туры килә. Ул әле дә хуҗасы кайтыр дип көтә, ышана. Василиса сүзләренчә, 2 ел эчендә администрация хезмәткәрләре Дагорның бирегә килеп йөрүләренә күнегеп беткән. Буш вакытларында аның белән уйнарга да вакыт табалар икән. Хәзер эт мәрхүмнең хатыны карамагында. Бәйдә тотуга карамастан, бишаракай бавын изеп хакимият бинасына килә икән. Дулкынланып, кунагыбызны каршы алабыз. Кунагыбыз Идел йорт үзешчән театрлар фестивале хакында сөйләр. Ул үзе Камал театрының сәхнә куелышы җитәкчесе, ягъни мөдире һәм әлеге фестивальнең жюри әгъзасы Илнас Хайбуллин. Илнас, сәлам, хуш килдең. Сәлам Алмаз, сәлам Зөлфия. Сине кайнар сәламлибез. Рәхмәт. Үзешчән театр коллективларының Шамил Закиров исемендәге Төбәгара бәйгесенең инде нәтиҗәләре билгелеме? Нәтиҗәләре Алла бирса 26 декабрь көнне Галиәскәр Камал театрының зур сәхнәсендә булачак. Безнең гран-при билгеле. Кемнәрдә ул? Ул әлбәттә безнең Мөслим районы халык театры спектакле Зәңгәршәл. Әни өчен әлбәттә, алар чынлап та шундый көчлеме? Ие, аларның коллективлары, аларның масса сәхнәләрен куелышы, без жюри әгъзалары һәм председатель жюри бөтен спектакльләрне карап чыкканнан соң уже беренче этапта ук гран-прины алар булыр дип уйлаган идек инде. Һәм дөреслеккә туры да килде. Дөреслеккә туры да килде. Афәрин. Димәк, менә бездә бит Камал театрында матур гадәт бар. Сезонны Зәңгәршәл белән ачабыз, ай сайын уйныйбыз, Зәңгәршәл белән тәмамлыйбыз сезонны. Мөслимләрдә дә димәк, менә бездәге кебек 60-ка якын артист сәхнәдәме? Әзрәк. Алайык булмаса да әзрәк, әлбәттә масса бөтен Сабантуй сәхнәләрендә, Кашкыннар сәхнәсендә шулук масса белән эшләгәннәр. Безнең татар халкы ул театрны ярата инде, пьесалар укырга ярата. Фан Миңнуллин мәрхүм әйткән бит, 2 татар бергә җыелса, 3 татар бергә җыелса, ул үзенә бер күрә бер спектакль дигән. Шулай. Ә менә яшь буын язучыларның әсәрләре куелдымы? Мен кайсы язучыларга өстенлек бирелде?
заманша әсәрләрдәген қойылған ие. Шуларның бірсісі Илгиз Зәйнеевнің «Балақайым» спектаклі, Менделеевск театры. Демек, классикаға да һәм яш драматургларға да мөрәҗәгать итәләр. Катнашучылар саны ничек ул? Артамы, кимиме яки шул бер тирәдә торамы? Катнашучылар саны һәр елны үзгәреп тора. Безнең 2 этаптан торды. Беренче этапта біз онлайн рәвештә карадык. 49 коллектив үзенең спектакльләрен безгә җибәреп, без аларны җыелышып, карап, Таткүл ресурс центрда карап, шуларның 12сен Казанга Ленин мәдәният сараенда күрсәтергә сайлап алдык. Шул 12 коллектив, шулар арасында Менделеевск, Чистай районы, Яршалы, Тукай районы, Саба районы һәм башка районнар үзләренең спектакльләрен Ленин мәдәният сараенда күрсәттеләр. Менә синеңчә бу ел театрдың ясы нинди нәтиҗәләр белән тәмамлый үз эшен? Сез әлеге бәйге белән канәгатьме? Әлбәттә, бу бәйге белән канәгать. Безнең жюрида шулай ук Мәскәү кешесе бар, Гнесинка режиссеры, Гнесинка уку йорты режиссеры. Ул безнең милләтне, безнең республика халкын иң беренче чиратта сезнең халкыгыз театраль халык диде. Шуның өчен бик каты шатланып яшәдем. Менә гомумән әлеге спектакльләр ничек бәйләнә? Чөнки анда бит төрле һөнәр ияләре бар. Укытучы, көтүче дийекме, җитәкче дийекме, җырчы дийекме? Бик күп бит анда төрле һөнәр ияләре. Шунысы белән дә кызык, шул ук кешеләр, без аларның әлбәттә кем булып эшләгәнен карап барабыз. И самый кызыгы шул, алар үзләренең эшләреннән соң шул театр дип, халык театры дип барып репетировать итүләре үзенчә бер кызыклы. Бу елны нәтиҗәләр белән без таныштык. Гран-при билгеле. Беренче, икенче, өченче урынны сайлыйсы калды шулай бит? Беренче, икенче урынны сайлыйсы калды. Алар качан билгеле? Алар тоже 26 декабрь 18:30-да Галиәскәр Камал театрының зур сәхнәсендә билгеле булачак. Рәхмәт, якынлашып килүче театр көне белән 22 декабрь театр көне, Татар театрының туган көне. Шулай күбәйсен, телебез камилләшсен. Бик зур рәхмәт сиңа, Илназ, тапшыруга килгәнең өчен. Синең белән саубуллашып, уңышлар теләп. Республиканың 14 шаңғы курорты кышкы актив ял сезонын ачып җибәрде. Алар барысы да техник хәвефсезлекне тикшерделәр, кабельле юлларның эшенә рөхсәт алдылар. Шаңгычыларны һәм сноубордчыларны төрле катлаулылыктагы һәм озынлыктагы 57 трасса, төрле ярышлар көтә. Кышкы чорда киң маршрутлар әзерләгән туроператорларда актив туристлар агымын көтә. Хезмәттәшебез Галина Харрасова да Россиянең төрле тау курортлары турында тулырак мәгълүмат бар. Бернинди шик-шөбһәсез кызык дөнья сәхифәсе барыбызга да кызык булыр. Исәне мин шуарга язсын барыбызга да. Галина, рәхмәт сиңа. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Яңа ел бәйрәмнәрен кайда үткәрәчәгезне уйлап бетердегезме әле? Майонезлы салатлар беткәч, телевизор каршында утыру туйдыргач, үзебезнең тау курортларына барып, бер җилләнеп кайтырга киңәш итәм. Республикабызда мондый урыннар берничә, әмма бүген без Татарстан чикләреннән чыгып, Россиянең башка тау чаңгысы шуа торган урыннары белән танышырбыз. Беренче тукталыш Красноярск каласыннан ерак булмаган Бобровый Лог курорты. Чаңгы, сноуборд ташуарга яратучылар өчен биредә төрле дәрәҗәдәге әзерлеге булганнар өчен 15 төрле трасса тәкъдим ителә. Америка тауларына охшаган аттракционы да бар. Тик вагончык урынына бобслей чанасына охшаган җиһазга утырасы. Теләге булганнар өчен һава чаналарында шуу мөмкинлеге дә бар. Бу курортның матурлыгын тулысынча күрер өчен фуникулерлар эшли. Биредә барлык трассалар уч төбендә кебек күренә.
Сибирдің тағын бір популяр курорты Шерегеш. Әлгі комплекска Новокузнецк, Новосибирск һәм Кемерово қаласынан тура автобуслар йөри. Бердә тау шоу сезоны ноябрь аеннан башланып, майга кадәр дәвам итә. Барлыгы 15 трасса бар. Аларның уртак озынлыгы 35 километр. Тау шоу сезоны урман кешесе Иетинең туган көнен билгеләп үтүдән башлана. Әлеге әкияти образ шушы тау курортының символы да икән. Моннан кала Шерегешта зурлап яңа ел, май чабу бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. Сәламәтлекләрен ныгытырга теләүчеләр өчен спа һәм мунча эшли. Хәзер иле безнең беренче тау курортына, Кавказ тауларына, Думбайга юл алыйк. Бу курорт ел әйләнәсендә эшли. 12 трассасы бар. Кайберләре беренче мәртәбә чаңга басучылар өчен бигрәк җиңел инде. Актив спорт түрен яратмаучылар өчен фуникулер эшли. Ул берничә мең метр биеклеккә күтәрелә. Әлеге регионда беренче мәртәбә кунакта булучыларга җирле аш-су белән танышырга киңәш итәм. Кавказның милли ашы хычинны, тау фореленнән сыйлар, лагман плаудан авыз итеп була. Вакыт таудан шуган кебек мизгел эчендә шыж итеп узды да китте. Иң мөһиме кызык һәм күңелле иде. Сезгә көн дәвамында күтәренке кәеф теләп, бүгенгә сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Гөлинә, рәхмәт яусын, эшең дәвамлы булсын. Кыш безне жылытып та ала, зәмхәрир суыклары белән дә эшетеп китә. Соңгы елларда гомумән актив ял төрләре популярлашты. Халык диван телевизордан аерылып, дәррәү кубып чаңгы тимраякта шуарга чыга. Шугалак, шаңгы трассаларын үз итмәгәннәр һич югы тау шуарга чыга. Балалар гына түгел, олылар да хәзер рәхәтләнеп, шаналарда җилдерә. Біз дә әлегә кадәр тау шуар өчен андагы матурлыкка сокланып күңел ачырга вакыт тапмадык. Ярар, борчылма, син таудан шуалмыйсың инде. Тик матурлыгына булса да хузурланырсың. Күңелеңне төшермә. Моның өчен нәкъ менә вакыты килеп җитте. Яңа ел кыш бабайның бүләкләре генә түгел, гаилә белән менә шулай паркка килеп рәхәтләнеп, чаңгыда, чанада шуы. Без моның турында балаларның үзләреннән белербез. Мин әзер.
Нешкә күңел кылларын тибрәтә яңа елның сихри көннәре, йомшак карга төрелгән бар җиһан, аклык, сафлык сарган дөньяны. Без гаилә белән һәрвакытта паркта шанада шөргә киләбез. Сәлам! Балаларның шат көләч йөзләре бар дөньяны ямьләндерә. Алар белән килгән әти-әниләре дә кабат балачак хатирәсенә кайтып, рәхәтләнеп узыша чана шуалар. Ял көннәрендә менә паркларга чыгабыз балалар белән, чаналарда шуырга, тюбингларда шуырга, шулай ял көннәрен матур иттереп күңел ачып йөрибез. Балалар сезгә ошыймы? Ял көннәрен. Ишәпме? Ишәп. Казанлыларның актив булулары бик сөендерә. Кышкы матур көннәрнең ямен, тәмен белеп, актив тормыш алып барулары күңелләре өчен дә, сәламәтлекләре өчен дә файдалы. Менә бу чын адреналин. Рәхәтләнеп саф һавада күңел ашканнан соң, үзебезчә бөтен үләннәрне кушып, җиләк-җимешләр өстәп пешерелгән чәйне авыз итсәң, бөтен дөнья мәшәкатьләре онытыла. Пешергән ризыкларның фотоларына карасаң, авыздан сулар килә. Хәзер җәмәгать заманы шундый бит, нишләтәсең? Тәмле итеп пешерергә генә түгел, тәмле, матур итеп, хәтта фотога да төшерә белергә кирәк икән җәмәгать. Аш-су остасы Резида Хосаинова тәкъдим итә торган иремчекле печенье яңа ел табынында ямьләндерергә мөмкин. Чөнки бу печеньеларны тәмле дип кенә әйтү аз. Алар чыннан да бик тәмле, авызда иреп китә. Алтын су төсендәге йомшак печеньеларның эшлеге дә үзе файдалы, үзе искиткеч хуш исле. Пешереп карасагыз, үзегез дә моңа инанырсыз. Әссәламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Бүген сезнең белән тиз генә әзерләнә торган иремчектән печенье ясарбыз. Аның өчен безгә май, каймак, йомырка, ун, шикәр кымы кирәк булачак. Эшлеге өчен иремчек, шикәр кымы һәм йомырканың агы. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Эшебезне иң беренче тотынабыз камыр ясаудан. Камырга безгә каймак салырга кирәк. 150 граммына каймак алдым мин. Май, bir yumurka istəyimiz, 1-2 kaşık şeker kımı, hem çimitip kine şulay tuz salabız, 1 çay kaşığı kamır köpürtküçü istəyimiz, hazır eybetlep bulgatabız. Onu istəyip kamırı izəbiz. Камырыбызны ял итәргә куябыз. Үзебез эшлеген әзерлибез. Иремчек алабыз. 1-2 аш кашыгы шикәр кымы кушабыз һәм йомырканың агы кушабыз һәм булгатабыз. Эшлегебез әзер булды. Безнең камырыбыз ял итте. Biz аны ике өлешкә бүләбез. Менә шулай без аны камырыбызны җәйдек. Хәзер инде аңа иремчегебезне салабыз. Икенче өлешендә шулай җәябез камырның. Хәзер инде без аны пергаментка айрым-айрым шулай куеп тезәбез. Шулай йомырканың сарысы белән хәзер без аның исләрен майлыйбыз. Йомырканың сарысына әз генә сөт куштым.
Менә шулай печеньеларыбыз безнең әзер булды. Хәзер инде 180 градуслы мичкә куябыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллаға тапшырдык. Хәзер көтәбез. Студиябызга тәмле исләр чыгып, печеньебез безнең әзер булды. Субханалла, машалла, менә ничек бит ул. Менә. Менә хөрмәтле тамашачыларым, иремчектән ясалган печеньебыз әзер булды. Ашларыгыз тәмле булсын. Аллаһым Тәгаләм сезгә исән озын гомерләр биреп, тәмле ризыклар гына ашарга насыйп итсен. Амин бүрек, тәмле ашарға барыбыз да яратабыз, Аллаға шүкір. Тик ішінден тұрға ярамай. Қонақханага рәхим етегіз, бізде қонақта Татар китабы йорты директоры Айдар Шайхин. Айдар, саумысыз, қош келдіңіз. Сізні қойнар сәлемлейміз. Қазіргі вақытта Шәриф Камал исеміндегі премияге дәғуа қылушылардан ғаризалар қабыл етілі. Шулай бит. Бұл премияның асылын сөйлегіз әлі. Яшік шекләулері нешік? Кімдер қатнаша ала бұл? Бұл премия шынлықта бикнік бұрынғы тарихқа, ол 1940 жылда ұйыштыруға тиіш болған. Лекен ұйыштырылмай қалған ол вақытта. Шуңа күрәні 2020 жылда нихаят ұйыштырдылар. Һәм инде менә 3-нче ел рәттән без Нибар 80 ел үткәч. 80 ел үткәч. Менә без ул премия тапшырабыз. Премияның максаты чыннан да яшь авторларны барлау. Монда безнең ике юнәлеш проза һәм тәрҗемә. Бер яктан без яшь прозаикларны барлыйбыз. Икенче яктан татар теленнән инглиз, алман, төрек теленә әдәби әсәрләрен тәрҗемә итәргә сәләтле булган яшь талантлы тәрҗемәчеләрне эзлибез, барлыйбыз һәм бүләклибез куып тотып. Яшь менә яшь дигән шул бит инде саны бардыр. Бар. 18-дән чыга кадәрме яки 12-дән 16-данмы? Бездә 14 яшьтән башлана. 14-тән 30-га кадәр бу безнең менә шундый канунга туры килгән шундый яшьләр бит инде 14 яшьтән 30-га хәтлек. Моңарчы безнең 2 номинациядә 2 премия була иде. Ягъни безнең bir прозаик, bir тәрҗемәче премия алайды. Хәзер без менә бу яшь шикләрендә исәпкә алып, премиялар санын арттырдык. Безнең димәк 14 яшьтән 20 яшькә кадәр bir премия һәм 21-дән 30-га кадәр тагын bir премия. 2 номинациядә да. Шуңа күрә монда инде шанслар арта, катнашучыларның форсатлары арта, һәм инде бераз гаделрәк тә була. Яшьләрнең яшь аермалары тагы да бүленгән иде. Тагы да бүленгән. Әлеге бәйгене бары тик татар китабы йорты үткәрәме яки башка министрлыкларда катнашамы? Әлбәттә, монда катнаша Мәдәният министрлыгы, әлбәттә, монда катнаша безнең Татар табигатының төп оешмасы Милли музей, Татарстан Республикасы Милли музее. Быел безнең бу конкурска ярдәм итә туган телләрне саклау һәм үстерү буенча комиссия. Аның ашында без менә бу проектны уздырабыз. Шуңа күрә бу күп оешмаларның бергә хезмәттәшлек нәтиҗәсе. Моннан тыш безнең әле бар жюри составы, анда безнең конкурс комиссиясында безнең катнашучылар, Язучылар берлеге вәкилләре дә, әдәби журналларда хезмәт куючылар да, театр җитәкчеләре дә хәтта шуңа күрә бу шундый. Һәм әлбәттә безнең Казан университеты. Чөнки безнең премия кысаларында бар әле укыту өлеше. Без менә гыйнвар-февраль аенда белем бирү программасы үткәрәчәкбез. Анда Казан университетыннан тәрҗемәчеләр, филологлар безнең дәгъва кылучылар белән эшләячәк. Аларның менә тәрҗемәләрен аларны укыган булачаклар вакытка һәм инде алга таба ничек үсәргә кирәк икәнлеген дә аңлатып, үзләренең киңәшләрен, насихатларын бирәчәкләр. Бер үк материал белән төрле бәйгеләрдә катнашып буламсың? Ярамый. Менә бездә шундый кагыйдә бар, ярамый дигән, безнең ул нигезләмәгә язылган, башка бәйгеләрдә катнашкан әсәрләр кабул ителми дип, ләкин менә моның артыннан күзәтеп бару хатлаулырак. Шуңа күрә кай вакыт менә инде берничә премиядә конкурста катнашкан эшләрдә килеп беләгәләр. Без инде менә бик нык үтеп сорыйбыз безнең дәгъва кылучылардан намуслы булуларын. Нигезләмә белән кая ничек танышып була? Безнең беренчедә Милли музейның һәм Татар табигатының сайтларына танышырга була. Моннан тыш безнең бар махсус шушы проектка багышланган сайтыбыз yurt.tatar сайтында шулай безнең мәгълүмат бар. Анда нигезләмә дә бар һәм тәрҗемәчеләргә тәрҗемә өчен тәкъдим ителгән әсәрнең тексты да бар. Премия булгач бит инде аның ниндидер матди кызыксындыру ягы да бардыр. Шуңа күрә менә тамашачыларга бәлки сер булмаса әйтеп үтик. Мин дә языйм әле, катнашыйм әле диючеләр уяныр безнең арада. Миңа калса безнең әле бу конкурсның премияның өстенлеге ягы да, суммасы яхшы булуы, безнең һәрбер лауреат 50 мең сум күләмендә премия алачак. Юк түгел инде бу урамда ятмый илме? Син катнаша алмыйсың инде. 30-га кадәр генә. Синең мөмкинлегең бар.
Рәхмәт дип катнашабыз. Гомумән татар китабы йорты тагын нәрсәләр белән шөгыльләнә әлеге мизгелдә һәм гомумән? Әлеге мизгелдә һәм гомумән бигрәк тә бу атнада безнең татар китабы йорты аеруча шундый яңа ел алдын мәшәкатьләр белән бик тә мәшгуль без квартирникларда үткәрәбез. Безнең менә бу атнада якшәмбедә 25 көнне татарча фатирник була, 24 Оксана Илю белән гитарник була. Һәм инде менә бу декабрьнең иң мөһим чарасы безнең өчен 22 декабрь Шәриф Камалны искә алу көне. Без ул көнне аның каберләренә дә барабыз, аны искә алырга. Һәм инде кичен сәгать 7-дә безнең йортта Шәриф Камалга багышланган Бәхет елы исемле эзләнүле спектакль показы була, беренче күрсәтүе була. Бардай уңышлы чыкса, без январьдан аның инде бөтен тамашачы тәкъдим итәчәкбез, Алла бирсә. Кемнәр уйный әлеге спектакльдә? Үзегезнең хезмәткәрләрме яки чакырылган артистлар? Анда сезнең коллегалар да бар, Камал театрда бар, Тинчурин театрда бар, Кариев театрда бар, Хаваскарлар да бар. Ул шундый җыелма командадан торган проект, аның режиссеры Әминә Миндияр. Аның нигезендә безнең архив материаллары ята, Шәриф Камал гаиләсенең хатлары, документлар, диаллардан алынган белешмәлекләр, протоколлар, документаль да, бер яктан икенче яктан ул иммерсияле, өченче яктан ул әлбәттә эзләнү, спектакль исследование булып тора. Шуңа бик тулкынланып шу проектка әзерләнәбез. Айдар Тукмишәч мин барысында бәйнә-бәйнә аңлаткан өчен рәхмәт яусын. Эшеңдә һәм үткәрә торган чараларыгызда уңышлар теләп калабыз сезгә. Шундый якты гамәлләрегез өчен бездән сезгә зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт. Үтә дә китә кунакханәләр шулай. Без тапшыруыбызны дәвам итик. Каз өмәләре авыл тормышының күренекле вакыйгасы, бер бизәге булган. Аны бигрәк тә кызлар көтеп алганнар. Каз өмәсеннән читтә калмас өчен алар бәпкәләре күп булган апаларга җәйдән үк сүз салып куйганнар. Каз өмәсе эш кенә түгел, ә матур итеп аралашу, күңел ачу, үзеңне күрсәтү чарасы да. Эшенә килгәндә күмәкләшеп эшләгәч каз йолку бәйрәм сыйфатын алган. Кызларның осталары үзләренең булганлыкларын шунда күрсәткәннәр. Кайбер җирләрдә бу әле дә шулай дәвам итә. Тәтеш районы Алабирде авылында үткәрелгән каз өмәсен карап үтик. Кадерле кунакларны, зурлыйбыз чын күңелдән, чәкчәкләрдән авыз итеп, әйдә узыгыз түрдән. Көзләр үтеп кышка кергәндә бар авылны гөрләтеп, каз өмәләре башлана. Бу йоланы бүген Габбасовлар гаиләсендә карап үтик. Инде эшкә керешик. Безгә суеп биргәчтән, иң баштан башын кисеп алабыз. Аннан соң җоннары йоккан вакытта җоннары әшәке булмасын дип, әйбәтләп башта җонын бәйләрлек итеп җонын җылкып алабыз. Аннан соң biz аны хәзер иреп кабартыр өчен башта үңәчен алабыз. Аннан соң әйбәтләп иреп кабартабыз. Иреп кабартабыз нәрсә өчен? Йылккан вакытта бик җайлы була. Аннан өчен ашкан вакытта эчәгесе буялмасын дип пычакка эләгеп пычак белән кискәндә түшкәсе буялмасын өчен. Түшкәсе дә эче дә буялмасын өчен иреп кабартабыз казны. Аннан соң харам канатларын алабыз, култыгасларыннан әйбәтләп. Аннан соң 12 кавырын исәпләп алып, канатын кисәбез. Ул канатлар безгә идән нәрсә бергә, кунат такталары бергә әйбәтләп җуып чистартып. Аннан соң ул 12-не исәпләп алу безнең икенче елга да казлары күп булсын дип, 12-дән дә әз булмасын дип әйтелгән ел инде ул безнең. Без казны мунча кертеп алабыз. Кайнар суда пешекләп алабыз. Алай иткәчтен мамыгы тизрәк юкына. Элек заманнарда без инде үтүкләп юлкы идек. Хәзер инде кеше дә казның җиңел усулларын эзли. Манып алдык суга да, яшь баланы төргән кебек төреп парландырдык. И сөртеп алып кызларга юкырга бирдек. Менә бу сүригә салыйк әле. Апайлар, алайса безнең бит әле малайларны өйләндерәсе бар, кызларны кияүгә бирәсе бар. Аларны кияүгә биргәндә, өйләндергәндә Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Еллары тигез булсын, парлы булсын, Налима. Амин. Шулай. Бар мендәр бүләк итәбез. Тигез гамәл итсен.
400 kişi yaşayın, где-то 165 yurt. Тірлік біле, міне өзі қазлар тұталарына сет сата, етін сата, кәңгіме яшайшылар өзінше. Жер ішкертелер біздің енді база өзіміздің хозяйство. Мұнда yok, но бірсе Нұр агрофирмасын ашты енді, ана Кавказелі ешілер. Халық жерлер ұштырмай, ішлелер барды. Біріңісінде өстірі, кебестесінде. Біз өзінің орта мектеп, 72 бала оқиышында. Садик бармыз, 16 бала ери. 2 кебет, частный кебет. Сеңа не керек? Қора қашлы қыз керек. Не ішкесің ол деген деп сұрайынды. Не ішкесің ол? Қосым мәсінің екіншілішін қарарға. Шишмәдән кайтучыларга учакта каз итеннән бутка, ә иде борыннарны кытыклап тәмле кыймак пешә. Аны казмайында пешерәбез. Иләшә кыймакны итә куйдык. Инде без аны эше булсын өчен, кабарып пешерәшен, мич пешендә пешкәнгә пешерәшен, без аны капкаша яуып куябыз. Каз мәсе элек-электән килгән бер йола. Ул туганнарны, дусларны, күршеләрне бергә җыеп үткәргән бер бәйрәм дисәк тә була. Өлкәннәрнең яшь буыннарны үз үрнәкләрендә өйрәтү дисәк тә ялгыш булмас. Әйдәгез карап үтик. Башта сыдырасыз матур итеп, аннан соң бер якка гына караганнарын менә булай җыясыз бер рәткә. Аннан соң инде үрә башлыйбыз. Үрүн менә икене шахмат рәвешендә матур иттереп, икене парлы иттереп үрәбез. Менә буналы ике канатны айырабыз. Менә булай иттереп, менә моның икесеннән алдыннан чыгабыз. Икесен артыннан чыгабыз. Балачактан асрый идек, эшәрия тота идек авылда. Алдангы вакытта бит инде идә бастыралар иде. Шул вакыттан ук менә тәтәйләр белән кассакларга чыгып, бик балалар күп җыелышып, тыркыннар уйнап, сикереп уйнап шунда урам белән балачагалар белән гел кассаклый идек. Кимендә 30-40 каз асрыйбыз. Кызлар, каз түшкәләрен быел барысында санагыз әле. Эй, теге җылны кызак булдык бит. Каз башы саныйбыз да галышынабыз. Казым шыламасына кирип качкан. Бу качтан бит санында чыгарып битирип булмый. Балачактан уйнар урынына чыгып китеп, көне буе каз саклап, таяк тотып, елга буенда казлар белән бергә алар үстереп, үзебез үсеп, шулай тормыш кичеп, шулай үстек. Ата-ана балаларын хезмәт сөйчән итеп үстерсә, ул тормышта бернидән дә курыкмас, югалып та калмас. Бирегә ак ялыклы әбиләрен килеп утырмагач, каз мәсенең ни кызыгы бар? Нәкъ менә алар алтын тулы сандык бит. Менә безнең заманда шушлай каз канатларын алып, әйбәт иттереп шушлай башларын тигәсең. Аны камыр ашлар пешергәндә Мына тактасының оннарын себергә дә коясың үзенә айырым итеп. Аннан соң идәнләр себергә дә каягына куллансаң да бик әйбәт. Аннан соң эшең биткәчтен әйбәтләп казакка асып коясың менә шушыннан. Ул мәчеләр тышканнар да тимәяннарга ул бит анардан итисе килә. Әгәр дә бәйләмәсәң, аны тышканнар мәчеләр ашап таратып бетерәләр. Бу бик әйбәт, бик яхшы була инде менә. Менә кунаклар Казны җылкыдык, чишмәләрдә йөрдек, каз бәлеш йөгердек, каз бәлешеннән авыз итерсез. Менә без искиткеч матур йола карыйбыз. Һәрбер якның үзенә генә хас үзенчәлекләр була. Менә бу якта да мин безнең районыбыз белән чагыштырганда башка казны чалу алымнары күрдем. Аннан соң каз каурыларыннан май канаты дип инде без аны менә шул май канаты ясаганда да мин башкачарак ясауны күз алладым. Бездә мәсәлән безнең якларда ул башкачарак була. Гомумән гореф-гадәтләр дөрес саклана менә безнең чәрәк. Иттереп саклана безнең якта ничек, бу якта да шулайрак. Һәрбер авылның үзенчәлекле яклары бар инде ул. Безнең мәсәлән Яшелүзән районында күрше хакы, тәңре хакы дигән проект эшләп килә. Без әлегә якын тирә авыллар белән генә эшлидек. Хәзер инде менә Тәтиш районына да килдек. Менә бу проектның аның
Нәтижеде нәрседесің? Менә бездә юк әйберләрне без башка районнардан алабыз һәм үзебезнең районда күрсәтәбез. Менә мәсәлән, бүген миңа бик кызык булып китте. Каз канатын менә идәннәр себерә торган каз канатын ясаганда, аның менә кул белән тота торган җиренә капчык кидереп куйдылар һәм илмәк ясап куйдылар. Бу бик гаҗәеп хәл булды инде миңа. Бездә 16 татар авыл, шул 16 татар авылын бергәләп җыеп, һәрбер авылны оештырып, хәзер безнең һәрбер авылда ак колхоз җитәкчесе бар. Алар белән берлектә без үзебезнең татарыбызның гореф-гадәтләре белән эшлибез. Үстермәсәк, якламасак, сакламасак, киләсе яшь буынга без бу йолаларны күрсәтмәсәк, безнең киләчәгебез нинди булыр иде? Шуңа күрә менә шушында максат итеп куеп, татар милли мәдәни үзәге ак колхоз оешмасы бердәм эш алып барып, шушы йолаларны, гореф-гадәтләрне татар теленә саклау өчен шушы эшләрне без районда бердәм бергә булып алып барабыз. Һәрбер эшебездә безнең район җитәкчесе, район башлыгы Рамис Сатып улы безнең һәрбер эшебезне хуплап безгә ярдәм күрсәтеп килә. Алабирдә авылының исеме дә Алла биргән риваятеннән алынган диләр. Халкы да тырыш, йолалары да күркәм. Тышта карлы буран котыра. Алар хәтта таш яуса да эштән туктамый торган халык дип инанып кайтабыз. Манзара тапшыру өчен Дина Саттарова, Андрей Корсинский. Саулармысыз, хөрмәтләребез. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачылар. Декабрь айы көчле ташкын булып агучы Ярсу елга төсле тиз адымнар белән алга атлый. Ә без исә барлык хезмәткәрләр, артистлар, гомумән төрле оешма вәкилләре тулы көч-куәт белән эшләп елны уңышлы тәмамларга омтылабыз. Ни бары 11 көн калды, тормышның яңа борылышында һәр адымыбызга мәгънә салынган булсын. Көннәребез якты, хыял максатлардан гына торсын. Манзара тапшыру шундый теләктә үзенең эшен дәвам итә. Тапшыруыбызның икенче өлешендә кызыклы сюжетлар, ретро җырлар тыңларбыз. Көтеп алынган кунакларыбызны да сөенеп каршы алырбыз. Сынлы сәнгать музеенда яңа мифология. Россиянең һәм Башкортстанның атказанган рәссамы Айрат Серегуловның иҗат күргәзмәсе ачылды. Кышы каникулларны кайларда каршы алачаксыз? Кызык дөнья сәхифәсендә Галина Харасова белән Россия курортларына юл алырбыз. Казанда Татарстан Республикасы Дәүләт сынлы сәнгать музееның заманча сәнгать галереясында яңа мифология күргәзмәсе ачыла. Анда Башкортстан Республикасының алдынгы рәссамнарының берсе Михаил Васильевич Нестеров исемендәге Башкорт Дәүләт сынлы сәнгать музее директоры Айрат Серегулов үз эшләрен тәкъдим итте. Экспозициягә барлыгы 47 рәсем кергән, алар 2013 елдан 2022 елга кадәр ясалган. Мондагы эшләр останың иҗади эшчәнлегенең яңа матур этабын чагылдыра. Башлар, чәчләр һәм чәчәкләр, Хумай, Ак Бузот сериялары, барлыгы 47 әсәр. Заманча сәнгать галереясында Россиянең һәм Башкортстанның атказанган рәссамы Айрат Серегуловның күргәзмәсе ачылды. Биредә аның 2013 елдан алып 2022 елга кадәр иҗат иткән эшләре урын алды. Несколько лет назад в этой же галерее были представлены. Берничә ел элек Сынлы сәнгать музеенда Айрат Серегуловның күргәзмәсе узган иде. Ул вакытта аның басма графикасы белән таныштык. Бүген инде рәсем сәнгать әсәрләре белән таныша алабыз. Һәр эштән шиксез җылылык, яктылык бөркелә. Айрат Серегулов 2011 елда Казанда узган басма графика биенналесында җиңү яулаган иде. Графика сәнгатендә ул осталарча эш итә. Афорт, коры өне, ассамбляж техникаларында аңа тиңнәр юк. Ә бу күргәзмәдә аның иҗатының заманча этабы чагылыш таба.
Наверное, самое большое здесь это по мотивам Акбузата. Сериялардан иң зурысы Акбуз от буенча ясалган иллюстрациялардыр. Ул Урал Батыр эпосының бер өлеше. Мин бу серияны 14-15 елларда ясадым. Бик озак өйрәндем, эзләндем, һәм ул мине бик нык илһамландырды. Бу эшне рәсем сәнгатендә дәвам итеп, геройлар, персонажларның тормышын үземчә уйлап тасвирлый башладым. Ижад иткәндә рәссам билгеле бер план буенча эшләми. Эскиздан алып картинаны ясап бетергәнчегә кадәр импровизацияле. Картиналарын ул музыка тыңлый-тыңлый ижад итә. Шуңа да Айрат Терегуловның эшләрен башка рәссамнарныкы белән бутап булмый. Ул үзенең энергетикасы белән аерылып тора. Пришел, смотрю, такое легкое художественное хулиганство. Күргәзмәдән канәгатьлек хисе кичердем. Аның эшләрендә җиңел сәнгати хулиганлык сизелә. Әмма бу профессиональ рәвештә уйланылып эшләнгән. Һәр картина үз кәефе, энергиясе, катлаулы төсләр шешелеше белән җәлеп итә. Сынны сәнгать музеенда Айрат Терегуловның күргәзмәсе февраль азагына кадәр дәвам итәчәк. Быел Татарстан Яңа Гасыр телеканалы үзенең 20 еллык юбилейын билгеләп үтә. Игътибар иткәнегез бардыр, үткәннәрне сагынып сөйләгәндә, бүгенге борчу мәшәкатьләр онытылып тора. Яңа Гасыр телеканалының тарихында калган зур вакыйгаларны барлыйк. 20 ел Яңа Гасыр каналы эфирда. 20 ел без Татарстан тормышындагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2002 елның 20 декабрь көнне Татарстанда юридик затлар өчен бер тәрәзәгә корылган бердәм теркәү үзәге эшли башлады. 5 елдан Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт академия опера һәм балет театрының Шагыйрь мәхәббәте спектакле Алтын битлек ил күләм театраль премиясенә тәкъдим ителде. 2014 елның шушы көннәрендә Казанда акробатик рок-н-ролл буенча Россия кубогы ярышлары булып узды. 2019 елда капиталь төзекләндерүдән соң тантаналы төстә Сәйдәш мәдәният үзәге ачылды. Сиңа яңа елга нәрсә бүләк итим? Белмим дә инде. Ярар, алайса бигрәк әйбәт булды. Сиңа уйларга тагын бер ел вакыт бирәм. Үзебезне бик бәхетле икәнебезне онытмыйк. Біз бит җәйне дә, кышны да үз күзләребез белән күреп хозурлану мөмкинлегенә ие. Яз белән көзне дә онытырга ярамый. Нәкъ җырдагыча начар һава торышы булмый ул. Ә шулай да синоптикларның төгәл мәгълүматы белән танышыйк. Исәнмесез? Бу атнада һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырам. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакай Әлмәттә аязучан болытлы һава кар явачак 12 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршаллы Алабугада болытлы явым-төшемнәр температура 10 градус. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида болытлы кар явачак 14 градуска кадәр суыта. Төньяк көнбатышта Арча Кукмара Балташта явым-төшемнәр температура 10 градус. Көньяк көнбатышта Болгар-Бая Чүпрәлдә аязучан болытлы һава 5 градус салкын. Чистая Нурлатмамадышта болытлы, шулай ук кар явачак 10 градус салкын.
Юлларда бозлау һәм кар көртләре зинһар өчен сак булыгыз. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава кар ялачак. Температура көндез 5-7 градус салкын, җил төньяктан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 89%, җирнең магнит кырын тыныч. Һава торыш турында әлегә менә шулар иде, кышларыгыз матур үтсен. Иске татар бистәсе Казан шәһәренең татар халкының күп гасырлы тарихын чагылдырган биналары сакланган тарихи үзәге булып тора. Хәзерге вакытта Мәрҗани исемен йөртүче беренче мәчет бистәдә беренче дини оешма була. Аннан соң озакта тормый Апанай мәчете калка. Татар бистәсе татар рухының, аның мәдәниятен саклап калуның бер урыны була. Әлеге урынның тарихы белән тирәненрәк танышыйк. Бүген сезне Казанның тарихи өлешенең җаны булган Иске татар бистәсенә чакырабыз. Монда 18-20 гасырларга караган 70тән артык тарихи мәдәни истәлекләр, иң мөһиме татар рухы сакланган. Бистәнең барлыкка килүе Явыз Иван Казанны алган 1552 елларда башлана. Татарларның бер өлешен патша Кабан күл ярларына күчереп утырта. Вакытлар үтү белән татар бистәсе калкып чыга. Шәһәрнең бу өлеше бай һәм күренекле урыннарның берсенә әверелә. Сәнәгать, сәүдә алга китә. 18 гасырда Екатерина II указы белән таштан беренче мәчет тә салдырыла, Мәрҗани мәчете. Сәясәт өлкәсендә нәрсә генә булмасын, әлеге мәчет үзенең ишекләрен беркайчан да япмый. Мәчет салынганда шәһәр хөкүмәте хәтта мәчетнең биек манарасын күреп императорга донос яза. Әмма әби патша мин аларга җир бүлеп бирдем, күк инде минем биләмәләремә керми дип җавап бирә. Мәчетне Юнысов атлы сәүдәгәр төзетә. Мәчет баштагы мәлне аның исемен йөртә. Тора бара шунда мәдрәсә ачкан, имам булып эшләгән мәгърифәтче Дин әһеле Шиһабетдин Мәрҗани исемен ала. Шуннан соң шәһәрдә таш мәчетләр корыла башлый. Бөтен дөньяда танылу алган Апанай, Зәңгәр, Галеев, Борной, Нурулла мәчетләре дә монда төзелгән. 19 гасыр Иске татар бистәсенең күрке печән базары. Ул Русиянең Европа өлешендәге иң зур көнчыгыш базары булып саналган. Ул вакытта инде шәһәрнең бу өлешендә 11 күн заводы, 11 сабын заводы продукция җитештергән, йөзләгән кибет эшләгән. Иске татар бистәсе буйлап атлаганда, халкыбызның гореф-гадәтләре белән танышырга, милли ризыкларыннан авыз итәргә һәм әлбәттә элекке заманнарның рухын тоярга мөмкин. Күз алдына китерегезләре нәкъ менә әлеге урамнар буйлап татар интеллигенциясе һәм элитасы атлаган. Монда язучылар, шагыйрьләр үзләренең әсәрләрен укыганнар, беренче татар спектакльләре куелган һәм Көнчыгыш клубы да эшләп килгән. Йортлар бердән-бер төзелеш материалларынан җиткерүләренә карамастан бер-берсенә охшамаган. Я пропорциялары төрле, я коймалары бүтән, я төсләре. Татар бистәсенең элек-электән төсләргә бай мөхит булуы билгеле. Аеруча 19 гасырда төс милли үзенчәлекләрне күрсәтә алырдай бердән-бер чара булып калган. 18-19 гасырларда татар сәүдәгәрләре үзләренә купшы йортлар җиткергәннәр. Шундыйларның берсе Шамил йорты. Әйтерсең лә ул бүгенге Тукай музее өчен махсус төзелгән. Монда Европа архитектурасы белән бергә милли завод кагыйдәләре бергә кушылган. Шиһабетдин Мәрҗани йорты, Юнысов Апанаевлар йорты, Каюм Насыйриның музей йорты һәм башкалар бүгенге көндә дә кызыклы һәм игътибарга лаек биналар. Ә менә әлеге бинаны Казанның иң татлы йорты дип йөртәләр. Ул шикәр белән сәүдә итүче Муллин йорты була. Бер 1998 елда Иске татар бистәсе аерым статусы һәм режимы булган Иске татар бистәсе тарихи мәдәни тыюлык дип игълан ителә. Бөттен җир шары шаугыр килеп яңа елга әзерләнә. Кайсына бүләк, кайсы эшне төгәлләргә, монда өлгергә, тегендә шабарга. Без дөнья яңалыклары белән танышыйк. Мәскәү өлкәсенең Волоколамск шәһәр округында яңа ел бәйрәмнәре вакытында собор мәйданының төп бизәлеше булачак чыршыны кискәннәр. Массакүләм мәгълүмат чаралары мәгълүматларына караганда, быел иң төп яңа ел чыршысын 62 дәгъва кылучылар арасыннан сайлап алганнар һәм җиңүчене махсус комиссия билгеләгән.
Шулай итеп 27 метр бейікліктәге 95 яшьлек матурқай жеңіп шыға. Шыршының кәусе диаметры 56 сантиметрны тәшкил итә. Бұтақларының жәйелу кеңлігі 10 метр. Волоколамск шәһәр округы башлығы Михаил Сылка билгеләп үткәнчә, урман дуслары мәктәп урманчылыгындагы балалар яңа ел өчен яраклы шыршыны үзләренең практик дәресләренең берсендә тапкан. Яңа ел гүзәле башкаланың төп бизәгенә әйләнәчәк. Дагор кушаматлы лайкының хуҗасы Александр Иванов 2020 елда эш сәфәре вакытында вафат була. Шуңа карамастан эт 2 ел буена даими рәвештә хуҗасы эшләгән җирле администрация бинасына килә, аның эш кабинетын карап чыга һәм тантаналы чараларда катнаша. Администрация хезмәткәре Василиса Спиридонова сүзләренчә, Оленегск Ивенки милли районы башлыгы үлгәннән соң беренче вакытта эт хуҗасын озак көткән, аның эш өстәле янында утырган. Очень символично, что его зовут Дагором. Аның Дагор дигән кушаматы символик мәгънәгә ия. Якут теленнән тәрҗемә иткәндә, исеме дус дигәнне аңлата. Ул чын һәм тугры дус. Исеме җисеменә туры килә. Ул әле дә хуҗасы кайтыр дип көтә, ышана. Василиса сүзләренчә, 2 ел эчендә администрация хезмәткәрләре Дагорның бирегә килеп йөрүләренә күнегеп беткән. Буш вакытларында аның белән уйнарга да вакыт табалар икән. Хәзер эт мәрхүмнең хатыны карамагында. Бәйдә тотуга карамастан, бишаракай бавын изеп хакимият бинасына килә икән. Республиканың 14 шаңғы курорты қышқы актив ял сезонын ашып жибәрді. Алар барысы да техник хәвсезлекне тикшерделәр, кабельле юлларның эшенә рөхсәт алдылар. Шаңғышыларны һәм сноубордчыларны төрле катлаулылыктагы һәм озынлылыктагы 57 трасса төрле ярышлар көтә. Кышкы чорда киң маршрутлар әзерләгән туроператорларда актив туристлар агымын көтә. Хезмәттәшебез Галина Харрасова да Россиянең төрле тау курортлары турында тулырак мәгълүмат бар. Бернинди шик-шөбһәсез кызык дөнья сәхифәсе барыбызга да кызык булыр. Исәне мин шуарга язсын барыбызга да. Галина, рәхмәт сиңа. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Яңа ел бәйрәмнәрен кайда үткәрәчәгезне уйлап бетердегезме әле? Майонезлы салатлар беткәч, телевизор каршында утыру туйдыргач, үзебезнең тау курортларына барып, бер җилләнеп кайтырга киңәш итәм. Республикабызда мондый урыннар берничә, әмма бүген без Татарстан шикләреннән чыгып, Россиянең башка тау чаңгысы шуа торган урыннары белән танышырбыз. Беренче тукталыш Красноярск каласыннан ерак булмаган Бобровый Лог курорты. Чаңгы, сноуборд ташуарга яратучылар өчен биредә төрле дәрәҗәдәге әзерлеге булганнар өчен 15 төрле трасса тәкъдим ителә. Америка тауларына охшаган аттракционы да бар, тик вагончык урынына бобслей чанасына охшаган җиһазга утырасы. Теләге булганнар өчен һава чаналарында шуу мөмкинлеге дә бар. Бу курортның матурлыгын тулысынча күрер өчен фуникулерлар эшли. Биредә барлык трассалар уч төбендә кебек күренә. Үзенчәлекле тау курорты Россиянең төньягында Мурманскта да бар. Биредә спортчылар өчен 24 төрле трасса тәкъдим ителә. Чаңгы, сноуборд ташуа белмәүчеләр өчен махсус дәресләр дә каралган. Территориядә 2 зур күл бар, шуңа күрә тимер аякта да шуарга мөмкин. Декабрь аенда килүчеләр табигатьнең бик матур күренеше, төньяк балкышына тап булырга мөмкин. Тик Себернең үз кагыйдәләре. Һава торышы кинәт бозылырга мөмкин. Я суытып җибәрә, я бураны чыгып тора.
Сибирдің тағын бір популяр курорты Шерегеш. Әлгі комплекска Новокузнецк, Новосибирск һәм Кемерово қаласынан тура автобуслар йөри. Бердә тау шоу сезоны ноябрь аеннан башланып, майга кадәр дәвам итә. Барлыгы 15 трасса бар. Аларның уртак узынлыгы 35 километр. Тау шоу сезоны урман кешесе Иетинең туган көнен билгеләп үтүдән башлана. Әлеге әкияти образ шушы тау курортының символы да икән. Моннан кала Шерегешта зурлап яңа ел, май чабу бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. Сәламәтлекләрен ныгытырга теләүчеләр өчен спа һәм мунча эшли. Хәзер безнең беренче тау курортына, Кавказ тауларына Думбайга юл алыйк. Бу курорт ел әйләнәсендә эшли. 12 трассасы бар. Кайберләре беренче мәртәбә чаңга басучылар өчен бигрәк җиңел инде. Актив спорт түрен яратмаучылар өчен фуникулер эшли. Ул берничә мең метр биеклеккә күтәрелә. Әлеге регионда беренче мәртәбә кунакта булучыларга җирле аш-су белән танышырга киңәш итәм. Кавказның милли ашы хычинны, тау фореленнән сыйлар, лагман плаудан авыз итеп була. Вакыт таудан шуган кебек мизгел эчендә шыж итеп узды да китте. Иң мөһиме кызык һәм күңелле иде. Сезгә көн дәвамында күтәренке кәеф теләп, бүгенгә сау булашам. Киләсе очрашларга кадәр сау булыгыз. Яңа гасыр телеканалы Яңа ел кичендә тамашачыларны хәс итә дип исемләнгән фильм белән сөендерәчәк. Җырчы, музыкант Илгиз Шәйхразиев әлеге фильмда карак ролен башкара. Һәм ул бүген бездә кунакта. Илгиз, сәлам. Хош килдең. Нигә менә нәкъ сиңа шул роль бирелә, карак? Минемчә, әлеге сценарийны язган Альберт абыебыз, фамилиясе ничек аның? Шакиров. Ул мине шушы карак ролена куйгандыр, бәлки мине бик артык яратканына күрәдер. Бу ролгә алынгач ниндидер күзәтүшләре алып бардыгызмы соң белән ничектер? Нинди була ул карак?
Ничек урларга өйрәндеңме? Психологик яктан нинди ул? Минем өчен бик җиңел булмады, чөнки мин үзем бик яхшы кеше. Дип уйлыйсың? Яхшы кешеләргә андый начар кешеләрне уйнау бик авыр. Юк, былай мин әзрәкне борчылдым инде, хәтта дусларыма да шалтыратып актерларга. Мин андый түгел. Юк, мин киңәшләр алмакчы идем, әзрәк кенә теге ничегрәк булырга микән, ничек карарга микән. Былай, беләсезме, площадкада инде үзебезнең теге съемочный мәйданда бик күңелле кешеләр булды, бөтенесе елмайып йөрделәр, мине тынычландырып, бик күңелле узды безнең. Кемнәр катнаша менә син инде телгә алдың, площадкада төшкәндә бик уңайлы булды дидең. Кемнәр белән уңайлы булды? Винарис булды, җырчы Винарис. Аннарсын Салават белән Гүзәлем Минихановлар, Әминә, безнең җырчы бер-ике кызыбыз булды. Тагын кемнәрсең инде? Дания апа булды. Гарискар Камал театры артисты, аның янында эшләү аеруча дулкынландыргыч булды инде. Хәзерге вакытта съемкалар тәмамландымы соң инде? Съемкалар тәмамланды, Аллага шөкер. Чөнки кыш урамда төшәргә туры килде. Бик күңелле булды урамнарда төшерү, шушы салкыннарда. Шулай да бик кызык, менә карак булгач ул бер нәрсә урлыйдыр бит инде. Нәрсә урладың син? Миңа әйтергә ярыймсың аны? Сырмәлле. Беләсезме, мин карак булдым, тик мин барыбер яхшы юлга басырга тырыша торган. Тәүбә иттең. Теге тәүбәгә килергә тырыша торган бер адәм булып чыктым инде. Калган карагач белерсең димәкче буласың. Калган карагач белерсең. Нәрсә урлаганын да әйтмисең? Хәситә дип атала безнең. Аны урлаучы син. Менә карарбыз. Юк, ни өчен яңа ел тамашасы Хәситәгә бәйле? Чөнки нәкъ яңа ел алдыннан шушы фаҗига булгач, яңа ел җитми башлый. Һәм яңа елны коткарыр өчен, Хәситәне табырга кирәк. Коткарыр өчен менә шушы проблеманы хәл итәргә кирәк була башлый. Хәлитләм юк микән инде. Юк, мин куркам, монда ярым икән әйтергә юк микән. Сезнең колакларыгызга нәрсә әйтәләр анда? Ярым мин әйтергә юкмы? Менә ярым, ярамый микән, бөтенесе без 31 беләбез инде. Әйе. Синең өчен бу беренче тәҗрибә идеме? Фильмда төшү, дөресен әйткәндә, беренче тәҗрибә. Әйе. Бик күңелле, бик катлаулы, бик җиңел түгел икән. Мин аны теге без карап утырабыз. Нәрсәсе бар инде? Телевизорда сөйләшәләр, йөриләр. Монда менә шул 1 минутлык сәхнәне генә 2 сәгать төшерергә туры килә кайчакта, беләсезме? Бу беләбез. Әйе, беләсез инде сез. Сүзләрегез күп булдымы соң ятларга? Сүзләрем минем күп булды. Мин ятларга яратмыйм, мин гомумән бик начар укыйм. Тик монда үземне көчкә алып әйбәт кеше дип утыра. Юк, мин начар укыйм, ләкин мин барыбер укыйм күп, но мин начар укыйм. Юк, миңа кызык булды инде. Кызык булды. Шабырга да туры килде, йыгылырга да туры килде, йокларга да туры килде. Гомумән алганда Илгизгә шаган, бик кызык булган, тәүбәгә килгән, 31 карап бөтенесен дә беләбез, Алла бирсә. Укырга да өйрәнә башлаган үзенең аркасында. Менә бит шундай әйберләр әзрәк кенә сине үстерә, беләсеңме? Укырга да өйрәтә, әзрәк кенә җыенырга да өйрәтә. Ярар. Төп сорау, тотынып утыр, йыгыла күрмә. Тормышта нәрсә дә булса урлаганың бар идеме? Хөрмәтле тамашачылар, әлеге сорауга җавапны сез Илгиз көлеп туйгач, социаль челтәрләрдә карый алачаксыз. Әлегә без кунагыбыз белән сау буллашабыз, аңа уңышлар теләп калабыз. Халык осталары электән килгән формаларны һәм милли нәкышле традицион алымнарны кулланып, хәзерге көнкүреш һәм иҗат зәвыгына туры килә торган сәнгать әсәрләре тудыра. Хәзер кибетләрдән нинди генә яңа ел уенчыклары юк. Төслесе дә, йомшагы да, ялтыравыклысы да. Милли стильдә яңа ел уенчыклары очратканыгыз булдымы икән? Алдагы сюжетны карыйк. Сез үзегезнең чыршыгызның башкалардан аерылып торганын телисезме? Бүген без модельер Ләйсән Хаҗиева белән милли стильле уенчыклар әзерлибез. Чыннан да хәзер инде яңа ел
кәйфі кірді деп әйтерлік, чөнки минем өчен яңа ел ул бигрәк тәген шундый зур шатлыклы бәйрәм, чөнки минем 2 бала бар. Беренчедән, икенчедән яңа елдан соң минем сразу туган көнем. Шуның өчен мин бик көтәм яңа елны, хәзер инде әзерләнә башладым. Аның өчен безгә менә біз күптән генә түгел шул ук технология буенча брош ясаган идек. Без анда алган идек фетр, ләкин фетры калын түгел, юка гына иде. Ә безгә хәзер кирәк була менә шушындый 0.8 дип атала, ул менә шундый калынрак фетр кирәк була һәм шаблон. Мин шаблонны ясадым инде һәм без аны кисәбез. Безгә шундый кирәк була 3 шаблон. Менә шушындый 3 деталь булып чыкты безнең. Без хәзер икесен алабыз. Шулай ук муленне алабыз һәм уртасыннан тегә башлыйбыз. Шул ук технология буенча, брош ясаган технология буенча вперед иголка дип атала. Менә тегеп бетердек. Һәм инде безнең 3 деталь дип әйткән идем. Без 3нче детальне алып, шулай итеп кушабыз. Һәм шулай ук уртасыннан тегеп куябыз. Заготовкалар безнең булды. Һәм инде эшне дәвам итәбез. Без аларны бизибез. Аның өчен безгә кирәк була берәр бау, декоратив тасма. Мин аны менә шулай итеп берсез менә шулай итеп исән сиңа һәм миңа. Без аларны тегеп куйсак ярый. Я мин инде менә эшләп тормыш шулай итеп кертәсем килә. Һәм инде ташлар белән декорация ясыйбыз. Хәзер менә мәсәлән, мин зур ташларны алдым. Мин үзем яратам минимализм, шуның өчен берәр зур таш кына куям. Менә шушындый ачык һәм матур, иң мөһиме, милли стильдәге уенчыкларыбыз әзер булды. Чыршыны бизәсәк тә булды. Яшигәле, бигрәк матур сүз тизмәшеннән дә яшәргә насип булсын иде. Манзара тапшыруын карый. Манзара тапшыруын иртәгәгә чыгарылышына без булмасак та, кызыклы булыр дип ишеттерделәр. Бездән Фатиха 21 декабрьнең чыгарылышына булган фаразлар белән танышык. Бүген елның иң кыска көне. Кояш күк йөзендә ни бары 7 сәгать кенә булачак. Ә бу кышкы кояш торгынлыгы дигән сүз. Әлге көн белән бәйле йола һәм риваятләр хәбәрчебез Гөлинә Харасова материалында. Татарстанның Милли музеена барып вакыт буенча сәяхәт итәрбез. 300 ел элек морзаларның җыелышлары, ассамблеялар ничек үткән, нәрсә турында сөйләшкәннәр, нәрсә белән сыйланганнар. Бу сорауларның барысына да яңа ачылган күргәзмәдә җавап табарбыз. Бүген без сезнең белән бик тәмле генә бер ризык әзерләрбез. Тәмле булсын сәхифәсендә күркә итеп пешерербез. Үз кыйбласын табып, туры юл ярып баручыларга әфәрин диес килә. Тормышның яңа борылышында үзебезне нәрсә көткәнен белмәсәк тә, адымнарыбыз ныклы, юлларыбыз оң булсын. Үзенең асылына кеше эзләнүләр, борылышлар аша килә. Безнең тапшыруыбыз да төрле кызыклы борылышлар алып бүгенгә үз эшен тәмамлый. Киләсе якты матур очрашуларга кадәр сау булыгыз.